Икенче бүлек. Җәмәгать, мин бераз шигенеп, теге Татарстан хакында бераз сөйләмичә ял итәм, менә Одесса өлкәсе хакында сөйлисем килә, чөнки урысча әйтәләр бит, кем нәрсәсе авырта, кай җире шуны сөйли ди. Инде ул авыртмаса да, күңелле булса да сөйлисең инде. Менә мин бер шаяртып теге видео төшергән идем. Шунда сөйләдем, мен әйтәм, шулай күрсәттем дә картаны. Ник мен әйтәм, менә Молдова мәсәлән, менә бу Одесса өлкәсе. Ник мен әйтәм, менә бу Гагаuz безнең тугандаш халык. Шушында якын күчмәгән, мен әйтәм, вакытында менә шунда күчсә, мен әйтәм, диңгездә якын булыр ие. Анда нәрсә инде тагы, менә Одесса. Күршедә генә Одесса. Анда минем менә бу Ильичевка дигән Одесса мәсәлән. Туганнар минем анда 2-3 бер туган абыем укыган ие. Икәве педагогия институтын тамамлады, берсе политех тамамлады, икәве шунда калды. Берсе качып китте, аны артыннан хатта килгән ие. Ничә тапкыр эзләделәр аны. Тегесе дә о, монсы да о. Теге Одесса, монсы Оренбург. Ышанмасыз, менә шушында качып, туган якка кайтып, безнең авылда мәсәлән инде урыны буш булмады, физика укытучы анда. Шуңа күрә ул менә шушында җибәргәннәр Төстүбәдә, ягъни Солилецк шәһәрендә. Менә шунда аны алганнар да, шунда җибәргәннәр Новоилецк дигән авылга укытучы итеп. Шунда җибәргәннәр инде аны. Икәве калды, берсе шунда менә Одессан күршесендә генә бар, монда бер авыллар мәсәлән. Ул анда мәсәлән авылда торды. Красноселка дигән. Менә бу яктан эзләргә кирәк. Әйе. Менә хәзер кызганычка каршы мин таба алмадым инде шушында, менә шушы җирдә, менә Лиман дигән куяльник, шуның янында гына тап менә шушы кызыл күренеп тора, шуның бер ягыннан чите, бер ягыннан менә Лиман, шунда урнашкан бер авыл. Ул шунда башта башта түгел, башыннан төбенә хәтле тамамлап шунда гомере üzüldü. Шунда инде эштәме, эштән кайткачмы, ковид аркасында шунда эшләде. Әйе, менә шунда бер Красноселка авылда торды инде, күршедә генә анда. Вот, берсе инде хатта ул анда интернетта бар, видеодан данын ул ничек инде анда Одесса өлкәсенең бер бүлеге бар. Халык менә Куркынычсызлыкның бүлегенең мөдире инде, директор департамент, начальник департамента охраны общественного порядка, главное управление внутренних дел Одесской области. Шунда бул. Хатта аның теге музейда да портреты бар, фотографиясы, анда УВДга кергән бер вакытта. Теге утыра анда охранник нәрсә инде, дежурный, шул дежурный анда стенада берничә фотографиялар, хатта шуның безнең абыйыбызның да фотографиясы бар. Шуны әйтәсе килә, нинди менә музейда кайда гына язмыш ташламаган инде татар дип әйтәсе килә. Шул сәбәптә әйтәсе килә, музейда мин видео ясаган идем, хатта анда Остап Бендер кайдан килеп чыккан, шуны сөйләде. Шор хакында музей директоры минем абыйымның әле 37 елга, бу мизгелдә Аллага шөкер исән әле. Шул дусы сөйләде, шунда күрсәтте миңа экспозиция, шунда хатта мин видео төшергән идем. Бер мизгел Одесса өлкәсенең шул теге эшке эшләр идарәсенең мөдире, җитәкчесе, ягъни татар булган.
күрдегезме, татарлар кайсы төбәккә генә барып, уңышка кайда әллә кая ирешкәннәр. Бу тиз үтә дә китә вакыт. Аңлата башласам, менә шушында, менә бу якта, мәсәлән, шушында ни Гагаузия бар, Молдова дигән, шушы җирдә дәүләттә, менә шушы җирендә, төбәгендә Гагаузия дигән, Буҗак дигән, ягъни менә Буҗак дип ул төркчә имеш ни Пычмак дигән ике елга арасында шул урнашкан халык вакытында Екатерина патшадан соң инде Александр булган, шул 19 гасыр башында хатта Варна шәһәреннән, шул яктан, шул төбәктән Болгария дәүләтеннән күчергәннәр бу халыкны менә шушы якка. Инде аны мин ел сайын мине чакыралар, мин 11 елны бер барганым. Ел сайын бармасаң, алар хатта телефоннан алдан белеп сораша, ник килмисең, кил, әйдә, рәхим итегез дип чакыралар, бик кунакчыл халык шундый, Гагауз халкы. Татарларга яхшы карыйлар, әйтәсем килә. Анда мәсәлән шишмәләр, татар пынары дигән хатта җыр да бар, интернетка кирсәгез, татар пынары дип әйтәләр, пинары, татар пинары. Хатта мин аларны Татар Cinema International, татар пинары дип язсагыз, аны да тыңлаласыз. Минем теләчәк үтәп, теләгемне инде. Алар хатта анда шәраб бәйрәмендә башкардылар, шул җырны да, музыкасын да башкардылар анда. Ул Камрат шәһәр бар, башкаласы, бу автономиянең, шунда бәйрәм узды. Әйтәсе килә, Камрат дигәнләр, күмер ат ди, мәсәлән, Капчак дигән, Кыпчак, ягъни менә Кыпчак, без бит төрки халыкларда бүленгән 3 бер төркемгә, безнеке менә Кыпчак, мәсәлән, татар, казак, башкорт, алар Кымык, Балкар, Кыпчаклар, алар мәсәлән, ниләр инде, агузлар, мәсәлән, төркләр, Кырым татарлары, шушы менә шушы Гагауз халкы, мәсәлән, төрле төркемләргә бүленгәннәр безнең халыклар. Шул Тамай дигән, Тым ай дигән, шунасын инде аударма дигән, аучылар имеш, ягъни охотник, шуларның торган җирләре аударма дип. Анда шул инде рәсми рәвештә Ногай татарлары ушында булган, аларны шуннан сүрелгәннәр, алар шушы җирдән дип, шулай тарихта язылган, инде аны кызыксынсагыз танышып була. Мин нәрсә әйтәсе килә, шул менә тугандаш халык көтмәгән җирдән әллә каян килеп чыга, әле була бит дөньяда берничә гасырлар, тистәләр гасыр узгач, туганын таба каядыр. Шуш кебек миндә әле мәсәлән туганнарым бар, мәсәлән, менә бер туганнарым. Ничә еллар узгач, интернет көчле, ул шелтәр, социаль шелтәре, кайдандыр берсе хат яза, синең абыйың шундый бармы? Мин әйтәм, бар. Мин ди анардан бала таптым ди, ул минем белән өйләнмәде. Мин язам, син ислам динен кабул итсәң, ул сиңа шыгыр. Бездә бит гаиләдә әти каты рәвештә ни тыйып торадыр, бүтән дин кеше милләтне әйтмидер. Хатта Африкадан алсагыз да була, динебез бер булса, менә бүтән дин ахилен өйләнергә ярамый, никахлашырга ярамый дип шул әйтәдер. Шуңа күрә мин әйтәм, үзегездән дә тора инде дип әйттем инде. Ул минем шул теге абыемның, кайсы абыйларның, кайсы илнең төбәкләрендә икенче хатыннардан да баллары бар икән. Алар инде безгә элемтәгә керергә ашыкмыйлар. Аны инде айырым кирәк булса сөйләрмен, булай бәлки кирәкмәс тә ул. Мин дәвам итәсе килә шушы менә безнең Гагауз халкы хакында, алар тормышы хакында бәлки кемдә кызыксындырыр, чөнки ерактагы кояш йылы була ди. Шуңа күрә минемчә сезнең кызыксыну кояшы кызу булырга тиеш ерактагы урнашкан безнең тугандаш төрки халкына. Шуның белән бу ике